Яз табигатьнең уянган вакыты. Мин табигатьне бик яратам. Табигатьне ярату безне миһербанлырак итә, безгә көч, куәт бирә. Без бүген кыштан соң беренче тапкыр бакчабызга килдек. Ул ылыслы урман эчендә урнашкан. Безнең Татарстаныбыз урманнары белән данлыклы. Бакчага килгәч, әти-әнигә булышмыйча булмый бит инде. Миңа әни редиска утыртырга кушты. Менә редиска өчен түтәл әзер. Чәчеп чыгасы гына калды. Мин башта җирне көрәк белән казыдым. Аннары тырмаладым, йомшарттым. Редиска ул бик файдалы тамыр азык. Ул витаминнарга бай. Витаминнар яз көне безгә бигрәк тә кирәк, дусларым. Редисканы апрель аенда утыртсаң, ул бик тәмле, сусыл була. Рәхәтләнеп, саф һава сулап эшләп алыйм әле. Агачлар күп үскән җирдә суларга җиңел. Бу урманда төрле ылыслы агачлар үсә. Нарат, чыршы, ак чыршы, карагай. Бер агач көненә 3 кеше сулый алырлык кислород бүлеп чыгара. Кислород ул җирдәге тереклеккә кирәкле иң мөһим газ. Кислородтан башка без яши алмыйбыз. Сез беләсезме, дусларым? Иң күп чиста һава Себер тайгаларында һәм Амазонка урманнарында бүленеп чыга икән. Табигатьне саклау, ватаныбызны саклау ул. Безнең табигатебез матуррак һәм байрак булсын өчен, без аны сакларга һәм аның турында кайгыртырга тиеш, дусларым.